Без Иске Кулатка районы Карамалы авылында туып үстек. Кайда гына яшәсәк тә күңелебез шунда, туган нигезгә, әти, әниебез янына тартыла. Кайтып төшәр төп йортың, бәлешләр салып көтеп торучы газиз кешең булуы шундый зур бәхет икән ул, дип башлыйлар хат авторлары үз язмаларын. Газиз әниебез, сөекле әбекәебез Абдулмянова Рәшидә Муталовна бүген 8 июль көнне үзенең олы 80 яшьлек юбилеен каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән ихластан котлап, аңа иң җылы теләкләрен кызы Әлфия, улы Риналь, хатыны Валентина, онукчалары Миленочка һәм Тимурчик, кызы Әлфинур, улы Эмиль, тормыш иптәше Альбина, онукчалары Альмирчик һәм Эльвина, кызы Гөлфия, улы Марсель һәм Элиночка, кызы Зөлфия, кияве Альберт, уллары Алмасик һәм иң яраткан кызы Рыфия изге теләкләрен җиткерәләр. 80 еллык матур гомеренең 56 елын безнең якын кешебез, гаиләбезне җылытучы, әтиебез Фәйзулла Мирзаҗан улына яраткан хатын, безнең өчен үрнәк әни һәм газиз әби дә булып яши. Әниебез сугыш шыр баласы. Әтисен ул хәтерләми дә диярлек. Бабабыз сугышка киткәндә әниебез бишектә генә калган. Әбиебез Хатирә Идрис кызы 3 баласын кочаклап бер ялгызы кала. Бар көчен куеп аларны акыллы һәм тыйнак итеп үстерә. Безнең әниебез кебек тынчан, эшчән, акыллы кеше дөньяда да юктыр. Хезмәт ветераны, социаль ярышлар җиңүчесе, хезмәт отличнигы медале иясе. Иң мөһиме, аналык медалена да лаек булган олы шәхес ул безнең өчен. Әткәйебез белән алар бик яшьли кавышып, гаиләләрен барлыкка китерәләр. Икесе дә авыр хезмәттә колхозда эшләп, матур өйләрен төзиләр. Бар шатлык һәм кайгы борчуларын уртак бүлешеп, бер-берсенә нык терәк һәм кирәк булып торалар. Кичкенәдән үк без аларның бер-берсенә карата булган бик матур мөнәсәбәтләренә сокланып, алардан үрнәк алырга тырыштык. Бүген дә алар олы яшьтә булсалар да һаман бакча, кош-корт асрыйлар. Иң матур чәчкәләр дә әнинең тәрәзә төпләрендә һәм бакчасында гына үсәләр. Йорт күрке тулы казлар. Иң олы байлыклары ул 5 кызлары: Әлфия, Әлфинур, Руфия, Гөлфия һәм Зөлфия булдык. Барыбызны да алар укытып, матур тәрбия биреп, олы тормыш юлына чыгарып җибәрделәр. Кызларда кошлар язмышлары булып, барыбыз да читкә таралсак та, барыбер бик яратып, еш кына өйгә кайтабыз. Хәзер инде 5 оныгы һәм 4 оныкчалары аларның матур картлык көннәрен бизәп яшибез. Газизларыбызга кайткан сайын төрле тәмле ашлар, ризыклар белән сыйлыйбыз, эшләрендә дә ярдәм итәбез. Аллага шөкер, бергә бик дус яшибез. Без барыбыз да әти-әниебезгә 1000 рәхмәтле булып торабыз. Әниебезне өстәвенә бәхетлеләр рәтенә дә кертер идек. Олы яшендә ул бүгенге көндә дә ялгыз түгел. Аның бер туган абысы Камил Муталович һәм апасы Равилә Муталовна да исәннәр. Әниебезне бик яраталар һәм хөрмәт итәләр. Хәтта Алла теләсә, Волгоград шәһәреннән 86 яшендә апасы гаиләсе белән үз аяклап килә, сеңлесенең юбилеена килеп җитәчәк. Бу бит олы шатлык безнеңчә. Газиз әниебез, яраткан дәү әниебез, сине олуг юбилеең белән чын күңелебездән котлыйбыз һәм изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Без балаларың һәм онук-онукчаларың, синең белән чиксез горурланабыз. Төп нигезебезнең гаилә учагын, йөрәк җылың белән яктыртып торуыңа шатланабыз. Һәр кемнең күңеленә юл таба белүеңнән үрнәк алабыз. Үзеңнең кылган гамәлләрең, яшәү рәвешең белән безгә хезмәт сөешчәнлек, тормыш зирәклеге, бары тик яхшылык кына кылу сыйфатларын сеңдердең. Киләчәктә дә, исәнлектә, балаларыңа кадерле әни, оныкларыңа яраткан дәү әни, туганнар арасында нәселебезнең нык шылбырын өзмичә, Аллаһ Тәгалә биргән һәр минутка шатланып яшәргә язсын. Без сине бик яратабыз. Бәхетле кешегә олуг юбилейлар насыйп була. Матур булып, олыгайып, 70, 80, 90 тула.
Быел безнең әнинең дә юбилее 80 яше. Әниебез безнең өчен иң кадерле, изге кеше. Киң күңелле әниебез күпне күргән, күп кичергән, әти белән тормыш корып 5 бала сөеп үстергән. Хәзер инде әниемнең оныклары җиткән буйга, һәм дә 4 оныкчыгы туган. Тиздән алар җитәр туйга. Оныкчыклар туенда да булсын әни урының түрдә. Гомер атың арымыйча 100гә кадәр торсын үрдә. Сез булганда авыл да бар, туган йортыбызда исән. Ялгышмабыз, сез ул әти-әни безнең терәгебез дисәм. Без сиңа озак еллар әни диеп сөеп дәшик. Балаларың, оныкларың белән бергә гөрләп яшик. Куанычлар гына алып килсен 80 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Хөрмәтле Рәшидә Муталловна, олы юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Мәшәкатьле бу дөньясы, башны булмый барып артка. Эшләр диеп гөл чабабыз, кайтыйк әле туган якка. Мәшәкатьле бу дөньясы, башны булмый барып артка. Эшләр диеп гөл чабабыз, кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка, кәрик әле үскән йортка. Хәтерләтеп балачакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Гомерләрен озын айтып, кайтыйк әле туган якка. Бер туганнар, сибелгән без төрле якка. Җыелышып күрешергә, кайтыйк әле туган якка. Бергә үскән бер туганнар, сибелгән без төрле якка. Җыелышып күрешергә, кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка, кәрик әле үскән йортка. Хәтерләтеп балачакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Гомерләрен озын айтып, кайтыйк әле туган якка. Ömürkeyler bik tiz uza, әткәй-әнкәй исән чакта. Туктап алыйк, вакыт табыйк, кайтыйк әле туган якка. Ömürkeyler бик тиз уза, әткәй-әнкәй исән чакта. Туктап алыйк, вакыт табыйк, кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка, кәрик әле үскән йортка. Хәтерләтеп балачакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Гомерләрен озын айтып, кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка.